Сәлам егетләр, кызлар. Сәлам дустым. Сәлам. Сез хәтерлисездер инде, узган атнаны Мин татарча яшәм акциясына багышлап, без шушындый кичкенә генә тапшыру әзерләгән идек. Һәм без шушындый хәерле эшне дәвам итәргә булдык. Сезнең белән бергә алга таба шушы тапшыруны алып барачаклар. Мин, Тәбриз, Тузан, Биләнур, сезгә яңалыклар җиткерәчәкбез. Әлеге тапшыруларны, дустым, син һәр вакытта да социаль челтәрләрдә белә аласың. Бу сиңа бары тик Мин татарча сөйләшәм, афиша һәм форум хэштеглары. Хэштегларың җыясы гына кала. Билгеле булганча, узган атнада безнең гөрләп Мин татарча сөйләшәм акциясе узып китте. Чыннан да гөрләде ул һәм бик зур бәйгеләр булды. Жанлы музыка. Хәрефле инсталляция, хәтта хәрефен ашап карарга булды. Мин татарча сөйләшәм узды, ләкин сез барыгыз да беләсез, Татарстан Республикасының Казан шәһәрендә безнең татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиада узды һәм әлеге олимпиадада катнашучылар өчен без Мин татарча сөйләшәм чарасын уздырдык. Әскәр Камалда, аның амфитеатрында без Диләнур белән үзебез алып бардык. Ниһаять безгә микрофоннар бирделәр. Бөтен дөньядан килгән татар яшьләренә, татар телен сөючеләргә, татар яшьләренә түгел иде андаймы. Татар телен сөючеләргә без Мин татарча яшәмнең нәрсә икәнен аңлаттык, акция бәйгеләр уздырдык. Шулай ук Ями Music белән бергәләп кичкенә генә концерт булды. Гомумән Казанның тормышын күрсәттек дип әйтергә була. Тагын өстәп әйтәсе килә, бу көннәрне менә безнең офисның тәрәзәсеннән дә күренеп тора. 9 майга җиңү көненә әзерлекләр бара. Шул уңайдан татар яшьләре форумыннан бер-ике җылы сүз әйтеп китәсе килә иде. Хөрмәтле ветераннар, без сезне чын күңелдән шушы олуг бәйрәм белән тәбрик итәбез. Сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Сезгә иң мөһиме саулык, сәламәтлек, озын гомер, тынычлык телибез һәм татар яшьләре исеменнән сезгә баш иябез. Безнең шундый җанлы атналар дәвам итә. Икенче атнага да безнең чаралар каралган. 16 майдан 30 майга кадәр без Җаекка, Казан Республикасының Җаек шәһәренә очабыз. Анда безнең татар лидерлары бөтен Урта Азиядан, Казакъстаннан җыелачаклар форумга. Анда без төрле четерекле проблемаларны чишәчәк. Без шул форумда кызыклы гына чаралар көтеләчәк. Әгәр дә син үзеңне Урта Азия татар яшьләренә татар яшьләре дип үзеңне саныйсың икән, кил, кушыл, бергә булык шул көннәрне. Шулай ук безнең пешән базарына әзерлекләр бара, планнар төзибез. Киләсе тапшыруыбызда Казакъстан сәфәреннән соң плюс пешән базарына әзерлекләр турында тулырак мәгълүматны көтеп калыгыз. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Хәзер тукта, минем әйтәсе сүз калды әле. Димәк, сез безнең тапшыруларны, безнең эшчәнлек турында беләсегез килә икән. Беренчедән безнең шәхси аккаунтларда Биләнур, Тәбриз, Ленари безнең аккаунтлар яса кайсы социаль челтәрдә бар диярлек. Безнең оешманың да үз рәсми сәхифәләре бар. ВКонтактеда Всемирный форум татарской молодежи дип, Фейсбукта бөтен дөнья татар яшьләре форумы дип, инглизчә язсагыз да табыла ул. Инстаграмда безнең Мин татарча дигән аккаунт астында шулай ук хәбәрләр биреп барабыз. Шунда безне табыгыз, язылыгыз. Күзәтеп барыгыз. Безнең белән булыгыз. Шуның белән безнең тапшыруыбыз тәмам. Сау булыгыз, дуслар. Татар яшьләре форумы булачак. Һәм без анда барачакбыз. Анда Туктагыз әле, менә монда кем нәрсә әйтергә тиеш? Ленари, нәрсә әйтәсең син? Мин әйтәм. Мин әйтәм. Җанлы атнага дәвам итә дип әйтәм мин. Юк, мин әйтәм җанлы атна дәвам итә. Чисти истәп Без шул икенче тапшыруда Казакъстан сәфәреннән репортаж һәм пешән базары турында тулырак мәгълүмат күрми калмагыз. Шулай ук матур гына басыйк та әйтә, иң баштан сызсырдыш. Шулай ук безнең пешән базарына әзерлекләр бара, тулырак мәгълүматны көтеп калыгыз. Сау булыгыз, дуслар.